Bir şehirde türlü maşinalar yaşagan. Olar yürüy, uça, yüze bilgen. Bir-birsine yordam etgan, bek do'st turgan. Puf puf. Vokzalda Puf isimli shoyan parovoz yaşay. U bek kuchli hem shod ko'ngilli. Selam, min Puf. Min relslar bo'ylab shabarga yaratam. Uramlar bo'ylab Jitiz isimli avtobus jildire. Ул шул кадәр игътибарлы һәм кайгыртучан. Әмин, җитез. Һәр кемне кирәкле урынга илтеп куя алам. Һавада Болыт исемле шаян очкыч очып йөри. Үзе җитез һәм шаян булса да, кайчак биеклектән куркып та кала. Ай-ай, min никтер борчылам. Әйтергә онытып торам. Min Болыт. Елгада Батыр исемле карап йөзеп йөри. Ул бик тыныч һәм батыр йөрәкле. Булбул, min Батыр. Min бер нидән дә курыкмыйм. Менә бер көнне дуслар транспорт мәйданына җыелды. Миннән башка ерак шәһәрләргә барып булмый. Автобус, троллейбус һәм трамвай булмаса, шәһәр бөтенләй туктап калыр иде. Берәр җиргә ышып кына барып җитәсең килсә, шундук мин кирәк булачакмын. Судан барасы булса, нишләргә җыенасыз? Менә шул вакыт мин ярдәмгә киләм дә инде. Сәлам. Сәлам, тәп-тәп. Син монда ни эшләп йөрисең? Миңа сезнең ярдәмегез кирәк. Минем Аппак исемле дустым бар. Ул агаю һәм еракта Арктикада яши. Менә шул Аппак авыртып киткән. Аңа дару кирәк. Сез миңа ярдәм итә алырсыз микән? Әлбәттә, булышырбыз. Безнең өебез юллар, күктә яши хыяллар. Башыга без чабабыз, маҗаралар табабыз. Курыкмыйбыз бер нидән, авырлыктан көләбез. Күктә очар нигездә, әйбәт йөзә беләбез. Курыкмыйбыз бер нидән, рельслардан җилдерәбез. Авырлыктан көләбез. Җилкәбек җитезләрбез. Ура! Мин боз күрәм! Сез мине дәваларга дип килдегезме? Безне тәп-тәп җибәрде. Без сиңа дару алып килдек. Рәхмәт, дусларым. Пуф, Болыт, Җитез һәм Батыр шуны яхшы белә. Дуслыкның көче бердәмлектә икән.